аеруча дулкынландыргыч көн республика буенча әтияниләр өчен бердәм дәүләт имтиханын бирү көне бара. Һәм бүген әтияниләр, мәктәп директорлары рус теленнән бердәм дәүләт имтиханын бирә, үзләрен сынап карый, аларның барысына да уңышлар телибез. Менә рус теленнән бүген әтияниләр язарга тиеш. Ничек итеп безнең балалар имтиханга киләләр, ничек итеп әзерләнәләр һәм аңа нинди авырлыклар бар. Авырлыклар юк, әгәр дә бала 1нче сыйныфтан алып 11нче сыйныфка кадәр укый икән, әзерләнә икән, тырыша икән. Авырлык килеп чыга шул чакта, әгәр дә укучы әйтергә кирәк 11нче сыйныфны тәмамларга 2 ай калгач кына керешә икән әзерләнергә. Шуңа күрә мин уйлыйм, менә бүген рус теленнән безнең 8 бирем, шуның 7се ул безнең кыскартылган җаваплар, берсесе кичкенә генә инша, мини-сочинение. 150 сүздән ким булырга тиеш түгел. Шуңа күрә әтияниләр күрсеннәр, ничек итеп балалар язалар, әзерләнәләр, ничек итеп уй кичерешләр белән киләләр. Шуңа күрә әтияниләрнең беренче чиратта үзләрен тынычландырырга кирәк. Алар аңларга тиешләр. Менә бүген көндә балага инде хәзер әйтә син яз, син 90 балл ал, 100 балл ал дип кенә әйтү дөрес түгел. Чөнки һәр кешенең үзенең мөмкинчелеге бар, һәр кешенең үзенең сәләте бар. Бала куркып калырга мөмкин, авыртып китәргә мөмкин. Шуңа күрә дөньяда бит әле бу имтихан белән генә дөнья бетми. Улыгыз бетерәме, кызыгызмы? Минем кызым бетерә. 1нче сыйныфта, 14нче лицейда. 14нче лицейда. Сезгә кем тәкъдим итте бу менә егыны биреп карарга? Егыны биреп карарга безгә тәкъдим итте кызның классный руководительница. Сразу согласился как бы. Кайсы фәннән була инде бүген? Бүген була русский языктан, рус теленнән. У нас уважаемые руководители, которые тоже собираются сдавать и писать сегодня ЕГЭ. Пожалуйста, ничек кайфле. Biraz дулкынланасызмы? Бик яхшы кайфләребез. Без инде берничә ел ЕГЭны тапшырганчтын, ул хәтле дулкынлану да юк. Бик кызык. Гөлнәр, сез нәрсә әйтмәкче буласыз? Шулай ук инде 2005 елдан бeri ЕГЭ тапшырабыз. Бердә алай. Ел сайынмы? Юк, балалар белән ел сайын, үзебез инде электәрәк ЕГЭ тапшырабыз. Если волнение? Абсолютно нет, потому что только что в ноябре сдавала, Так. как аттестующийся учитель, как раз русский язык, поэтому повторение – мать учения. Только Все грамотные, мы прошли хорошую традиционную советскую школу. Надеюсь на приличный уровень результата. Сезгә кем тәкъдим итте бу экзаменны биреп карарга? Мында укучылар. Мен үзем дә кызыксынган идем, да килдем. Курку дигән, дулкынлану дигән әйберләр бармы? Ничек дип әйтим, бераз бар дип әйтсәм дә ялгышмам. Ә болай теге күңелем шуның кадәр куркам дип әйтә алмыйм.